Тирәюндә күбесе төшкерә. Кемдер иммунитет күтәрә торган дару эчә. Бу юлы олдан соклык чарасын күрергә булдым ди ул вакцинаның борынга сиптерә торганын сайлый. Кемдер прививка ясатырга кирәк ди. Белгеч белән киңәшләшәсе иде. Халид Саубанович, исәнмесез? Хәерле. Халид Саубанович, менә бу атнада ковидка каршы прививканы яңа төрле итеп ясый башладылар. Шул прививка турында тулырак сөйләп китегез әле. Интерназан вакцина у биринге кертелә. Бер яктан гына, ике яктан кертмиләр. Һәм килепчегә муказан иммунитет, рәшәткәндә местный иммунитет бирендә. Ә менә гадәти прививка белән бурын аша ясала торган прививка арасында сайлаганда кайсына өстенлек бирсәң яхшырак? Соңгы айларда бу омикрон штаммы күбрәк таралган булды. Һәм омикрон штаммы күбрәк ковидны җиңел формада китерә. Шуңа күрә җиңел формада үзгәч бик сирәк ишере понимание. Шуңа күрә бу омикронга каршы күбрәк файда күрсәтергә мөмкин бу интерназан вакцина. Исәнмесез, мин прививка ясатырга теләгән идем. Исәмесез, башта табиб карый. Аннан соң 222 кабинетта вакцинация ясый аласыз. Казанның 18-нче сыргауханәсендә көненә якынча 100 кеше прививка ясата. Күпчелеге ревакцинациягә килә. Шуңа күрә интраназаль прививканы сайлыйлар. Безгә бераз чиратта утырырга туры килде. Хәзер бит бурын аша да ясый башлаганнар. Менә мин дә уйланып йөрдем дә, тоже ясатырга кирәк инде. Benim kızım тоже медицинада эшли. Олар безгә борынга ясадылар ди. Aslında наверное, лучшырак булар, әни шунысын ясап кирәкте. Прививка кирәк дип уйлыйсыз инде. Ни өчен кирәк менә сезнеңчә? Кирәк. Менә общий күп кешеләр җыелган җирләрдә авыру уятырга может. Менә мин үзем авырым. Хронический авыру белән. Согласно, я не боюсь и уколов, и спрей разницы никакой. Кайсын сайладыгыз менә бүген? Мне лучше это укол. Почему? Ни өчен? Потому что спрей чихать нельзя, кашлять нельзя, все вылетает обратно. Үзең белән паспорт, СНИЛС медицина полисы кирәк. Документ тутыргач, табибка кереп, хәлеңне тикшертәсең. Беренчесен ясапкан вакытта әлбәттә укол юлы белән куйдырга кирәк. Инде ревакцинация булган очракта яки кабаттан ясаткан вакытта әлбәттә без үзебезнең пациентларга борынгы махсус җайланма белән сиптереп прививка куйдырга кирәк дип аңлатабыз. Минем очракта бу ревакцинация була инде. Димәк, борын аша ясатырга мөмкин. 2 сәгать дәвамында төшкерүдән, тәмәке тартудан, ашаудан, ишүдән, борын чайкаудан, тамак чайкаудан сакланып тыелып торырга кирәк була, ярыймы? Табиб рөхсәт бирде, хәзер барабыз ясатырга. Маскагызны салыгыз. Кайсы борынның кайсы ягына салабыз? Әйдәгез уң якка. Сул якны бармагыз белән каплагыз. Мин эшкә хәтле саныйм. 3 дигәч, борын белән тирән итеп сулап куясыз. 30 минут хәзер чыгасыз, утырасыз. Мин ничектер яндырыр дип уйлаган идем. Бер нәрсә дә булмады, гади су кебек, ләкин ничектер баллырак. Прививка ясатып кайту өчен 2 сәгать вакыт җитте. Икенче компонентына 3 атнадан киләсе була. Прививканы мин кичә ясаттым. Бүген үземне яхшы хис итәм. Баш авыртмый. Бераз гына хәлсезлек бар, әмма табиблар шулай булырга тиеш дип әйтә. Бу атна тәмам, алда яллар. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.